الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله رب بزغا көңіл түрлерімізден шыққан ұлығлауларыбыз, енді пейғамбарымызға көңіл түрлерімізден шыққан салауатларыбыз һәм сәламларыбыз болса иде. Әйе жамаат, әгәр дәгән инде кешенең дөрес әхлагы, дөрес тәрбиясе булмаса, ул шушы алган гыйлемен куллана алмый, хәтта үзенә дә, балаларына, якыннарына, кешеләргә дә файда китерә торган юлда инде куллана алмаска мөмкиндер. Хәтта кулланган очракта да, ягъни аның инде максаты, нияте, тәрбиясе дөрес булмау сәбәпле, ул аны үзенә, якыннарына, гомумән кешеләргә, җәмгыятькә зыянлы итеп инде кулланырга мөмкиндер. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә каршында иң беренче пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы дөньялыкка, шушы безнең галимнәргә җибәрелүе, ул инде бөек гыйлем, әхлак гыйлемен өйрәтү белән килдедер. Һәм дә инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям турында Аллаһ Тәгалә дә әйтте, нәрсә диде? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның турында әйтте, ул бөек холык иясе. Ягъни бөек гыйлем иясе дип кенә Аллаһ Субхаһу ва Тәгалә аны бер асыл рәвештә әйтмәде, әйтте бөек холык иясе. Yani холык дигәч, аның әхлагы Аллаһ Тәгалә каршында, yani шушы дөньялыкта да, ахирәттә дә бәхетле булу өчен дөрес тәрбия бирү булдыдыр. Галимнәргә гыйлем алырга килгәч тә, галимнәр инде сорый торган булганнар. Кайда тәрбияләндең? Нинди тәрбия алдың? Ата-ана тәрбиясеме, яки да мәшһүр берәр галимнең, устазның, мөдәрриснең тәрбиясен алдыңмы? Нинди тәрбия алдың дип, сорый торган булганнар. Хәтта инде шушы әгәр дә бәндә сорау биргәндә, гыйлем алганда ниндидер бер вакытта тәрбиясезлеген күрсәтсә яки күренсә, ягъни галимнәрбез тәрбияли торган булганнар. Шуңа күрә дә инде җәмәгать, инде һәр барчаларыбыз да шушының турында үзебезгә, күңелебезгә игътибарга алып, шушыны үзебезнең күңелләребезгә игътибарга алып, инде иң беренче ратта инде үзебезнең тәрбиябез, туктала Аллаһ Тәгалә каршында, ягъни минем әхлагым, минем үз-үземне тотышым, муамалам кешеләр белән, я Раббым үзең белән, һәм дә инде гомумән үземә карата, ягъни әхлагым, тәрбиям дөрес микән? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәткәнчә, мин инде тәрбиям туры килә микән дип, инде тәрбия турында игътибарга алып уйлансак инде мөмкин хәерле булыр иде. Һәм инде балаларыбызны да тәрбияләгәндә, иң беренче ратта гыйлем бирү һичшиксез кирәк. Чөнки наданлык ул яхшылыкка илтми, әмма ләкин гыйлем бирү белән бер рәттән тәрбия бирүдә инде бик хәерле булыр иде. Элхамдүлиллаһи раббил аламин ва нусалли ва нусаллим аля саййидина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин.